Эфирда яңалыклар вакыты тапшыруы сезнең белән Рәмилә Хәмидуллина. Исәнмесез? Әлмәт инвалидлар җәмгыятендә шатлыклы вакыйга. Сезгә инде барыгызга да уңышлар телибез. Монда инде иң алдынгы безнең сыер савучыларыбыз, ассимиляторларыбыз килгән. Азнакай районында савым операторлары һәм терлекчеләр бәйгесе узды. Не ожидал, что настолько есть зажженные люди, настолько есть люди, увлеченные тем, что они делают. Шәһәребездә мотоспорт яратучылар очрашты. Ярышлар ничек узды? Бу хакта бүген сөйләрбез. Татарстанда таҗлы вирус пандемиясе аркасында кертелгән битлек режимының гамәлдә булуы туктатыла. Бу хакта Республика Президенты матбугат хезмәте җитәкчесе Лилия Галимова хәбәр итә. Бу карар COVID-19 белән авыручылар саны кимү белән бәйле. Коронавирус белән авыручылар саны арту темпы 3,5%-тан 0,8%-ка кадәр кимеде. Һәм бу бик яхшы күрсәткеч дип билгеләп үтте бу уңайдан Роспотребнадзорның Татарстан идарәсе җитәкчесе Марина Потяшина. Әлмәт муниципаль районында терроризмга каршы комиссияның һәм хукук бузуларны профилактикалау буенча ведомствоара комиссияның чираттагы утырышы узды. Анда хукук саклау органнары җитәкчеләре, башкарма комитет һәм советның җаваплы хезмәткәрләре, авыл җирлекләре башлыклары, югары һәм урта белем бирү учреждениеләре җитәкчеләре катнашты. Фикер алышуның төп темасы мәктәп каникулларында җәйге ялны оештыру. БДИ вакытында укучыларның куркынычсызлыгы һәм сабантуйга әзерлек планы белән бәйле иде. Быел мәктәп яна лагерьлары үз эшләрен 6 июньнән башлый. Шулай ук балаларның күбесе җәйге сәламәтләндерү лагерьларында булачак. Алда 3 ай каникуллар, шуңа бәйле рәвештә мәгариф учреждениеләрендә җәйге чорда балаларның мәшгульлегенә актив мониторинг үткәрү таләп ителә дип боерык бирде район башлыгы Тимур Нугуманов. Чарада Россия Эчке эшләр министрлыгының Әлмәт районы буенча бүлеге начальнигы урынбасары Эльнар Рәхмәтуллин чыгыш ясады. Ул сабантуй милли бәйрәмен үткәрүгә әзерлек буенча профилактик чаралар һәм эшләр турында сөйләде. Шикле предметларны ачыклау максатыннан Үзәк шәһәр мәйданы территориясе һәм бәйрәмне үткәрү урыннары хезмәт кулланып кинологлар тарафыннан тикшереләчәк. Һәр участок хукук саклау бүлекләренең җитәкче составыннан килгән хезмәткәрләр контролендә булачак. Мәгариф идарәсе башлыгы Ирина Павловская хәбәр иткәнчә, барлык уку йортларында белем бирү учреждениеләрендә балаларның куркынычсызлыгын тәэмин итү буенча планлы эш алып бара. СОК постлары көчәйтелде. Кайбер мәктәпләргә тикшереп кертү пунктлары һәм металл эзләгечләр куелды. Эшкә хукук саклау органнары хезмәткәрләре җәлеп ителгән. Имтиханнар тапшыру пунктларында да һәр аудиторияда камералар урнаштырылган. Онлайн күзәтү алып барыла. 2022 елга җәйге сәламәтләндерү кампаниясе турында балалар һәм яшьләр эшләре идарәсе җитәкчесе Илнур Фәсхетдинов сөйләде. Әлмәт районы территориясендә җәйге ял Юность, Солнечный, Орленок шәһәр яны лагерьларында оештырылачак. 24 мәктәп яны лагерь ачылачак. Аларда 2000 ярым укучы ял итәчәк. Шулай ук 900 урынга исәпләнгән 23 хезмәт һәм ял лагере ачылачак. Учреждениеләр сигнализация төймәсе белән җиһазландырылган. Һәркайсында шәхси СОК хезмәткәрләре кизү торачак. Утырыш ахырында Тимур Нугуманов тиешле хезмәтләр җитәкчеләрен алда атылган бурычларны эшләп бетерергә һәм террорчылыкка каршы комиссияның барлык таләпләрен һәм карарларын үтәү инструкцияләрен төгәл үтәргә чакырды. Рәдифә Нугманов, Дамир Корбанов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәт инвалидлар җәмгыятендә шатлыклы вакыйга булды. Биредә коляскада хәрәкәт итүчеләрнең ихтыяҗын канәгатьләндерерлек күтәрү механизмын урнаштырдылар. Идарәдә гади күтәргеч Чиләбедә җитештерелгән. Аны урнаштыруда Татарстан нефтчеләре ярдәм иткән. Әлмәтнең мактаулы гражданины Шәфәгать Тәхәвветдинов барлык чыгымнарны үз өстенә алган. Әлмәт инвалидлар җәмгыятендә 149 физик мөмкинлекләре чикле кеше теркәлгән. Шуларның 13-е коляскалылар. Әлмәт шәһәре инвалидлар җәмгыяте рәисе Розалия Лукманова сүзләренчә, хәзер аларда биредә уздырыла торган очрашуларга, бәйрәм һәм спорт чараларына ешрак йөри башлаячак. Азнакай районы Таллы Бүләк авылында савым операторлары һәм терлекчеләр бәйгесе узды. Анда район башлыгы Марсель Шайдуллин, Татарстан Республикасында терлекчелектә нәсел эше буенча баш дәүләт идарәсе башлыгы урынбасары Гөлүс Баязитов, авыл хезмәтчәннәре, ветераннар катнашты. Күңелле концерт программасы, спорт уеннары әлеге чараны зур бер бәйрәмгә әверелдерде. Илмира Шәрифуллина дәвам итә. Бүгенге бәйгедә районыбызның иң уңган 16 сыер савучысы һәм 14 технологы катнаша. Ярыш нәтиҗәләрен бераз соңрак белербез. Ел сайын уздырыла торган мондый бәйге быел да зур оешканлык белән үтте. Чарада катнашучыларны сәламләп район башлыгы Марсель Шайдуллин район үсешендә авыл хуҗалыгы тоткан урынны ассызыклады. Бәйгедә катнашучыларга уңышлар теләде. Сезгә инде барыгызга да уңышлар телибез.
Монда инде иң алдыңгы безнең сыер савучыларыбыз, ассиминаторларыбыз килгән. Матур итеп бүген инде ярышырга, бәйрәм итәргә, Алла бирсә, аралашып, шулай сөйләшеп, бер-берегезне хөрмәт итеп, матур итеп эшләргә язсын. Күп еллар тырыш хезмәт куйган юбилярларга хезмәт алдыңгыларына диплом һәм истәлек бүләкләр тапшырылды. Алар арасында Зинфира Курбанова да бар. Таллы бүләк хуҗалыгында күп еллар фидакар хезмәт куеп, бүгенге көндә лаеклы ялда ул. 4 бала тәрбияләп, олы тормыш юлына чыгарган. 12 оныкның бәхетле әбисе. Безгә күчеп килгәч менә бер дигән үй бирделәр, шул өйдә яшәп, балаларны үстердек без. Пенсиядә утырабыз. Рәхмәт колхоз җитәкчеләренә безне хөрмәт итеп шушы бәйрәмгә чакырганнары өчен. Авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгыннан килгән вәкил Гөлүс Баязитов район аграрийлар үсешенә югары бәя биреп, барлык авыл хезмәтчәннәрен шундый күркәм бәйрәм белән кутлады. Барыгызга да бик зур рәхмәт эшегез өчен, чөнки авыл хуҗалыгында эш җаваплы һәм дә авыр көн саен эшләргә кирәк. Сез аны булдырасыз. Бик зур рәхмәт сезгә. Алдагы тормышыгызда уңышлар, гаиләгездә бәхет, үзегезгә исәнлек, саулык, бергә нәтиҗәләргә ирешеп эшләргә язсын. Бәйгенең флагын тантаналы рәвештә күтәрү хокукы былтыргы ярышларның җиңүчеләренә технолог Илнур Төхфәтуллин һәм сыер савучы Резида Газиевага бирелде. Былтыр Озака районында беренчелекне алдык, Татарстанда республика урынында урын алдык инде. Озакага икенче урын алып кайттык. Бәйгедә районның иң алдыңгы уңган тырыш хезмәткәрләре катнашты. Алар һәрберсе дә җитди әзерлек белән килгәннәр. Ярышлар 3 этапта алып барылды. Һәр этапта иң югары дәрәҗә 25 балл белән бәяләнде. Бүгенге көндә монда инде иң алдыңгылары чакырылды. Алар инде бар яклап та теге подкованы дип әйтәм. Инде яхшы теге нәтиҗәләр күрсәтәләр дип ышанып калабыз. Нәтиҗәдә бәйгенең җиңүчесе итеп сыер савучылар арасында Союзагро җаваплылыгы шикләнгән җәмгыятенең сыер савучысы Гөлнур Фәрхетдинова танылды. Технологлар арасында лаеклы беренче урынны Таллы бүләк авылы хуҗалыгы җитештерү кооперативының ясалма каплату технологы Гөлширә Фатихова яулады. Илмира Шәрифуллина, Рамил Исламов, Рөстәм Акбаров. Яңалыклар вакыты Луш Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәт егетләре яна батырлык сукмагында Әлмәттә традицион торган хәрби җыеннарның йомгаклау этабы узды. Финалда мәктәп укучылары һәм уку йортлары студентлары командалары катнашты. Үз көчеңне һәм чыдамлыгыңны тикшерү. Батырлык сукмагы хәрби патриотик җыенының төп идеясе әнә шуннан гыйбарәт. Анда якын арада хәрби хезмәткә чакырылачак чыгарлыш сыйныфлары, урта махсус һәм югары уку йортлары егетләре катнаша. Бу хәрби хезмәт үтәргә җыенучылар өчен яхшы әзерлек ди оештыручылар. Мы подводим итог учебно-полевых сборов в средних учебных заведениях и в школах, наших образовательных школах нашего города Альметьевск. Поэтому сегодня заключительный этап мы программа мужества проводим, где подведем полностью итог наших занятий, которые проводили в течение 5 дней, и наградим и поздравим, поощрим тех ребят, которые стремились и которые стремятся быть настоящими патриотами нашей Родины. Әлегә егетләр әле укыйлар гына, шулай да сакламыйлар, ватанны саклаучылар рәтенә басачаклар. Батырлык сукмагын узу аларны физик яктан да, рухи яктан да ныгытачак. Бу мөһим тормыш этабына яхшы әзерлек. Әлмәт музыка көллияте командасы егетләре чарага махсус әзерләнгән. Уенда катнашыр өчен киемнәрнең барлыгына җитми. Барлык этапларны узар өчен күп нәрсәне искә төшерергә туры килгән аларга. Мисал өчен автоматны сүтеп җыю. Күпләр бу сынауга мәктәп чорыннан ук әзер булган. Шуңа күрә бүген белгәннәрне искә төшерәсе генә калган. Моннан тыш катнашучылар төгәллеккә атуда, противогазны тиз һәм дөрес итеп киеп салуда, яралыларга беренче ярдәм күрсәтүдә дә ярышты. Алар шулай ук кисешкән җир буйлап километр ярым дистанция узарга, 180 метр кисеп үтәргә, буларның барысы да тиз һәм төгәл башкарырга тиеш булдылар. Бер сүз белән әйткәндә, егетләр үзләренең физик мөмкинлекләрен бәяли алды һәм хәрби хезмәт атмосферасына чумып карады. Ләдифә Нугманова, Дамир Курбанов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Мәктәп укучылары өчен җәйге каникуллар башланды. Һәр әти һәм әни балаларының куркынычсызлыгын кайгыртырга тиеш. Каникул чорында игътибарны көчәйтү аеруча зарур. Агымдагы елда шәһәр юлларында 16 яшькә кадәрге балалар катнашында 9 юл транспорт һәлакәте теркәлгән. Аларда бер бала һәлак булган һәм 9-ы җәрәхәтләнгән. Шуңа күрә сабыйларга бик кечкенә вакыттан шәхси мисалда юлларда үз-үзеңне дөрес тотарга өйрәтү зарур, ди белгечләр.
Республикада юл куркынычсызлыгын тәкмин итүгә юнәлдерелгән профилактик чаралар даими оештырыла. Автоинспекторлар, балик булмаган пассажирлар йөртү һәм җәяүлеләр өстенлекләренә бәйле юл хәрәкәте кагыйдәләре үтәлешен тикшерү буенча рейдларга да чыга. Соображение безопасности госавтоинспекции. Дәүләт автоинспекциясе балаларны махсус утыргычларда, хәтта 7 яшькә җиткәннән соң да йөртергә киңәш итә. Юлда 10 яшькә җитмәгән бала бу гадәттән тыш хәл. Ул өлкәннәр белән булганда гына куркынычсызлык астында дип шутлана. Әлбәттә, ул үзе дә юл хәрәкәте кагыйдәләрен үти һәм баланы контрольдә тотарга тиеш. Движение и постоянно контролирует ребенка. Бу ялларда Әлмәттә бөтен республикадан чын мотоспорт яратучылар очрашты. 40-ка якын катнашучы квадромото ориентлашуда ярышты. Ярышларны безнең төшерү төркеме дә күзәтте. Биредә төрле милләт, төрле дин кешеләре, төрле һөнәр ияләре җыелган иде. Аларны барысы да бер генә әйбер, техникага мәхәббәт берләштерә. Мероприятие у нас проходит в таком формате впервые. Мы специально выбрали локацию, чтобы была удобна всем. Владислав Данилов яшь булуына карамастан спортның бу төрендә инде 13 ел. Мотоспорт белән 9 яшьтән шөгыльләнә башлый. Беренче мотоциклны әти-әнисе сатып ала, ә икенчесенә акчаны ул үзе туплый. Это у меня уже получается 5-й мотоцикл. Сейчас вот на данный момент у меня их 2. Мне понравилось, круто. Эмоции клевые. Ярышларның максаты координатлар буенча куелган нокталарны табу, аларның фонында фотога төшү һәм аларны судьяларга тапшыру. Уеннар тамамланганнан соң судьялар җыелган нокталар һәм катнашучыларның тизлеген билгелиләр, аларны регламент буенча тикшерәләр һәм җиңүчеләрне ачыклыйлар. Сам не ожидал, что настолько есть зажженные люди, настолько есть люди, увлеченные тем, что они делают, потому что все, что здесь происходит, это происходит чисто из любви к своему хобби. Мондый ярышлар Әлмәттә беренче тапкыр уза, әмма оештыручылар аларны традицион итәргә планлаштыра. Планируем дальше развивать это направление. Вот пока есть команда таких активных людей, развитие... Бу юнәлешне алга таба да үстерергә планлаштырабыз. Мондый актив кешеләр командасы булганда шәһәр спортының техник төрләрен үстерү һәрвакыт булачак. Өстәвенә кешеләргә драйв кирәк, ә без моның үстендә эшләргә әзер. Город наш интересен, будут приезжать люди, и чтобы это... Вот людям же тоже интерес какой-то, драйв нужен. Вот поэтому мы четко над этим работаем. Олия Байрамалова, Милена Валиева, Марат Халиуллин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясы. Шуның белән тапшырубыз ахырына якынлашты. Һәр яңа көн сезгә яхшы яңалыкларны алып килүен теләп, мин Рәмилә Хәмидуллина һәм монтажер Олия Байрамалова сезнең белән сау булашабыз.